Таза һава федераль проекты экология милли проекты сиктерендә Рәсәйнең зур сәнәгать үзәкләрендә тормышка ашырыла. Башкортостанда һава тазалыгы ничек күзәтелә һәм контрольдә тотыла. Шу хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз. Эфирдә интервью студияла Гөлсемә Ишнанова. Программабызның кунагы Башкортстанның табигатьтән файдалану һәм экология министрлыгының бүлек итәкчесе Рөстәм Кәримов. Һаумыгыз. Рөстәм Камилович, шулай итеп, Рәсәйнең зур сәнәгать үзәкләре Таза һава федераль проектына ингән, ә Башкортстандан был федераль проектка ингән калалар бармы? Бүгенге көндә был федераль проектка ингән калалар юк, әмма ләкин безнең Стәрлетамак Мансалат калалары был федеральный проекттың әйтәк аерымса бер үзенең мероприятиеләрен башкаралар. Без инде эфирдә башлаганда ук әйтеп үтәйек, безнең республиканы безнең нинди урында тәшкил иткән дип әйтәйек инде. Безнең республика сәнәгать промышленный үзәкләрдән бере булып тора. Шуңа күрә лә безнең был яктан әйтәйек һава тазалыгының кимәлеге булган бик тә нык зависит. Шуңа күрә лә безнең республиканы алганда без бүгенге көндә 502 мең якынга тонна һава бысрату матдәләрен сыгарабыз әйтәйек һавага. Бында инде транспортта күрә был 135 мең тирәһе тонна калган ягы шул сәнәгать предприятиеләргә туры килә инде. Шуңа күрә лә был нинди нагрузка дип уйлаганда республика һаваһына безнең Рәсәй Федерациясына алганда без был күрһәткечтә 7нче урында торабыз. Ә инде федеральный округта алһак үзебезнең Приволжский бында 1нче урында торабыз. Шуңа күрә был мактанырлык һаннар түгел, кызганычка каршы шул без алдынгыларда утырабыз. Әмма шул ук вакытта бuna ошо Таза һава федераль проектына ингән калалар арасында күрше Силәбе өлкәһенең бер түгел ике калаһы ингән. Безнең республика 1нче урында торганы инмәгән. Был федеральный проектка керүнең үзенең нинди күрһәткечләре буенча үтә торган критерийлар бар һәм был критерийларның береһе безнең моны һава бысрату алганда индекс загрязнения атмосферы дигән күрһәткеч бар. Шул индекс загрязнения атмосферы әгәр дә 5 ел эчендә 3 тапкыр высокий булһа, яки очень высокий булһа, шундый күрһәткечтә был кала инде шул федеральный проектка инеп китте. Был проектка иң беренче 12 кала ингән. Шуларның 12-һенә керде. Безнең республиканы алганда безнең мондый калалар юк иде бүгенге көндә. Һәм моны 2020 елның һөҗүмтәһеннән һәм Өфе калаһы 3 тапкыр үзенең әйтәйек шул изаны высокий дип күрһәтте инде. Ә был нимәгә бәйле? Аңлашыла сәнәгать үзәкләре, сәнәгать эшмәкәрлеге. Был дәүләт мониторинг системаһы безнең атмосферный воздухны государственный экологический мониторинг дип атала инде. Шул мониторингның һөҗүмтәһендә был Росгидромет тарафыннан бирелгән шундый һөҗүмтәне оценка инде баһа. Шул баһаны алганнар әйтәйек шул проектка куйыр өчен, кертер өчен дип әйтәйек инде был һаваның тазалыгын тикшерәләр. Һәм дә әйтәйек шул НМУ дип атала, неблагоприятные метеорологические условия. Был нимә дип атала инде? Был әгәр дә һавала моны ел булмаган көндәрдә был НМУ дип игълан ителә. Бу вакытта безнең сәнәгать предприятиеләрендә бусарак һава өткә сыгыла, ел булмагач шунда елып кала, таралып кала. Шул багалардан алып, һөҗүмтәләрендә инде ошо проектка инәләрме юкмы дигән әйтәйек выводка килгәндә. Халыктың мөрәҗәгать итүе, уның ниндидер насар иткәзарлануы, ул был ошо һөҗүмтәгә инсектор йогынты яһаймы ул проектка инүгә? Һөҗүмтә яһайдыр, юк дип әйтһәң була, чөнки Гидромет бит ул был мөрәҗәгатьтә дип торган бездән һорагандары юк инде менә нисә мөрәҗәгать килгән икән. Ә шулай да халык менә республиканың кай төбәкләрендә зарлана, насар иткән мәсәлән? Безнең шул Өфе, Салават, Стәрлетамак калалары иң әйтәйек зарлана торган калаларның бере дип әйтәм. Иң зур сәнәгать үзәкләре республиканың булып тора шулай бит. Әйткәндә бuna насар иткә зарланалар һәм насар ес, насар һава ул икеһе бер үкме ул? Ничек аерылган бу? Насар ес ул насар һаваны аңлатмый. Шул кырәттә ес булмау да насар түгел икәнен аңлатмаска мөмкин. Кайһы бер зарарлы матдәләрнең еселе булмаска булмау мөмкин. Шул кырәттән есе сыгып торганның да зарары әз булырга мөмкин. Шуңа күрә монда теге аерымса гына бер баһа бирү. Шуның өчен дә халыкның зарлануына, уның мөрәҗәгатьләренә генә игътибар итмәйдер, ә ниндидер аерым мониторинг алып барыла димәк. Без мониторингта алганда безнең үзебезнең моны Росгидромет үзенең үзәкләрендә алып бара һәм дә үзебезнең моны региональный мониторинг тоже алып барыла. Безнең Өфе калаһында автоматический станциялар икәү куелган
һәм дә Стәрлетамакта безнең станция утыра, Сталаватта ла мондай станция бар. Бу автоматик рәвештә тәүлек әйләнәһенә ул шул стационарный ниләрдә мониторинг центрлар асказать дип автоматический станция контроля загрязнения атмосферы тула инде. Монда инде һава алып бару станциялар тикшереп тора. Автомат рәвешендә үзе 4 сәгать сайын һөҗүмләрне биреп тора инде. Бына шу тикшеренүләр һөҗүмтәһендә ниндидер сәнәгать предприятиеләренә искәрмәләр я булмаһа штрафтар һалынамы, ошо ничектер күзәтеләме ул? Монда әйтеп үтер кирәк, безнең государственный экологический контроль бар. Бу шул карамакка инде. Һәм экологический контроль ул безнең бүленә федеральныйга һәм региональныйга. Федеральный контрольгә керәләр булар күп. Монда безнең крупный заводтарыбыз бу федеральный контрольгә керә. Бу федеральный контрольдә бездә Южноуральский межрегиональный направление Росприроднадзор алып бара. Һәм дә әгәр дә бүгенге көндә бездә нинди механизм әйтәйек эшләй. Безнең министерство тоже бу контроль эшләрен алып бара. Ләкин үзләренең объектларына. Безнең объекттар инде федераль карамакка кермәгән объектларның бөтәһе лә безгә керә инде. Шуңа күрә лә ничек булырга тиһәң, иң ябайы бу зур заводтар, бу федеральный контроль, ә инде бәләкәсләре безнең контрольгә инә. Без нимә эшләйбез? Безнең станцияларга килгән станциялар билдәләнгән, әгәр дә һава бысраны осракларын теркәйбез икән, без бу мәгълүматты алабыз һәм дә кайһы вакытта теркәлгәнне карап, кайһы ердән кайдан килгән белеп булмай, достоверный гына. Ләкин без елдан инде предприятие бысрак торган булмай. Нинди предприятие үзебез әйтәйек, предполагаемый источникта табабыз һәм дә шуннан һуң без Роспотребнадзорга мәгълүматты җибәрәбез. Менә шундый һава бысраны осрактары булды дип. Һәм дә үзебезнең региональ контрольгә кергән объектларга бу тикшерү эшләрен инициировать итәбез. Бүгенге көндә тикшерүне алып барырга мөмкин тик прокуратура тарафыннан әгәр дә рөхсәт алган гына. Чөнки әлеге вакытта предприятиеләрнең әле тикшерү алып бару буенча закон әле алынмаган шартта. Улар әле тикшерелмәй. Һәм безнең моны 248 законда алганда, бу законның иң төп әйтәйек уйы дип әйтәйекме, смыслы нидә? Профилактика өстенрәк тора инде, бу барып тикшерүдән дигән. Әгәр дә инде бөтә проф мероприятиеләрдә үткәреп, әгәр дә килеп сыкмаһа, шул рәттә генә. Һәм дә тикшерүнең бер әйтәйек условиеһы бар, бу инде кешенең һаулыгына зарар китергә тиеш, яки китергән сакта китерү мөмкин булган, шуларны әгәр дә инде исбатлай алһам, прокуратурага анда проверканы әлбәттә алып барырга мөмкин. Гомумән тикшерүнең ни мәгънәһе һуң? Әгәр дә һез предприятиеләргә бына кайда кем кайны бысратканын исбатлай алмайбыз икән. Ниндидер кайда предприятие бысраткан исбатлар өчен барып тикшерергә кирәк. Һәм дә бу лабораторный анализлар алырга кирәк шул предприятиенең үдендә, источникларында. Әлегә баягы бул закон буенча әлеге вакытта барып китү авыррак, шуңа күрә лә без икенчерәк юлдан киттек һәм дә шуңа күрә Салаватның Стәрлетамакта алганда Газпром нефтехим Салават менән һәм дә безнең БСК менән без килешүдә төзедек. Бу профилактикага юнәлтелгән тимәк хәзер. Бу профилактика түгел. 2023 елда менә бездә апрель аенда форум, экологический форум үткәндә Өфәдә безнең монда Минприрода России, Росприроднадзор, правительство безнең республикабызның хөкүмәтебез һәм дә шул предприятие менән 4 яклы килешү төзелде һәм бу килешүдә бу предприятиеләр менән һөйләштек инде. Әйдәгез һез үзегезнең эшләгән объектларда модернизация үткәрәһегез дип һәм шул модернизацияны 2030 елга текелем төрле мероприятиеләр каралды. Әгәр дә бу 23 елда була, 24 елда менә быел Мәскәү каласында тагыла 2 соглашение төзелде бу СНХ-зыман синтез каучук менән. Бу Стәрлетамак калаларының предприятиеләре. Әгәр дә без дөйм алганда бу 4 килешүнең һөҗүмтәһендә 2030 елда һавага бысрату матдәләренең 17,5 граммга кәмеүен көтәбез инде. Заман технологиялар тимәк бундай мөмкинлек бирә, бысрануны кәметү мөмкинлеген. Мөмкинчелек тә бирә, әлбәттә заманса техника, бөтә заманса булган технологиялар кулланыр кирәк. Гомумән, әгәр дә штраф тураһында һөйләшәк. Штрафтарында һөйләшкәндә, без штрафтарды
Тик Һеҙ һала алмаһығыҙ, шулай ҙа был предприятиеларға һалына икән, ул ҙурмы? Ҙур суммалар тураһында. Штрафтарҙы әйткәндә, был һава сыраты алғанда бик ҙур штрафтар түгел. Бөгөн көндә әгәр дә теге мына бар тәҡдимдәр предприятиеның выручкаһына ҡарап штраф алырға тип, андый беҙҙә юҡ. Беҙҙә шул 180-250 тирәһенә штраф саға. Был инде ҙур сәнәғәт үҙәктәре өсөн әллә ни ҙур суммала түгел. Әгәр дә иҫбатлай алһаҡ әлеге лә беҙҙең ябай халыҡ өсөн ул әлбиттә ҙур һәм был кеше өсөн инде сәнәғәт предприятиеһына был ҙур һан түгел. Демәк, бында бер генә юл ҡала, килешеп, әлеге һеҙ әйткән килешеү һөҙөмтәһендә эшләү. Килешеү һөҙөмтәһендә мына был килешеүҙәр беҙҙең шул чистый воздух националь проекттан ингән ҡалаларҙа ла шундай ук йылман баралар. Ул ҡалаларҙа бына ошо проекттан хәҙер инде сыҡҡандар тиһегеҙ, нимәлер үҙгәргәнме һуң? Ул проектта ҡатнашыуҙан һуң? Ҡатнашыуҙарҙың был ҡалаларҙа нимәһе менән әйбәт? Беренсенән, был ҡалаларға федераль аҡсалар килә. Һәм дә был инде тик сәнәғәт предприятиелары менән түгел, ғөмүмән бөтөн ҡаланы алалар. Был инде транспортта, юл хәрәкәтләрендә үҙгәртеү, һәм дә автобустар менән электротранспорт индереү һәм шундай төрлө саралар индерелеп, был ҡалаға шул федераль аҡса менән булдырыла дип әйтәйгәндә. Шул кәрәктә мына шундай сводный расчет итеп әйтәбеҙ. Бына беҙ былтыр Салауат Стәрлетамаҡта үҙебеҙҙең сводный расчеттар үткәрҙек инде. Был нимәне аңлата? Был сводный расчетның һөҙөмтәһендә беҙ ҡаланың ҡайһы нөктәһендә ниндәй предприятие, ниндәй сәнәғәт предприятиеме, юлмы был, нимә һауаға нисек тәьҫир иткән ҡарайбыҙ. Был үҙенә күрә әҙерәк научный һөмәҡтәһендә була инде. Мына беҙгә вне экология эшләнде, Мәскәү ҡалаһының Минпрод Россияның подведомственный организацияһы. Шуға күрә мына башҡа ҡалаларҙа алғанда, алар был эште шул федераль аҡсаға үткәрәләр. Шул вне экология националь проекттың бер әйтәйек операторы булып тора, шуға күрә эшләп бирә инде. Ә беҙ үҙебеҙ алғанда, беҙ республика бюджетын эшләттек. Һөҙөмтәһе булдымы һуң был республика? Һөҙөмтәһендә беҙ был ҡалаларҙа ниндәйерәк ҡайһы сәнәғәт предприятие, ниндәйерәк әйтәйек йоғонто асыҡлана. Был эш беҙ әлбиттә артабан да дауам итәсәк, беҙ пландарда Өфө ҡалаһында ла үткәргәйне инде. Өфө ҡалаһы Салауат Стәрлетамаҡтан берҙә ҡалышмай, индекс загрязнения атмосфераны алғанда даже хужураҡ. Миллионлы ҡала тип әйткәндәр, шулай транспорттан ғына күп бысыраҡ һауаға күтәрелгән иҫәпкә алғанда. Шул көрәттән беҙ бит инде был предприятиелар һеҙҙә йәшәй алмай тигән. Республиканы шулай бюджетына килтергән аҡсаларҙан. Күп үҙебеҙҙең халыҡ эшләй һәм был предприятиелар менән күп беҙҙең шул эшҡыуарлар бәйлеләр. Бер юл һеҙ әйткәнсә килешеп эшләү, шулай. Бер юл килешеп эшләү тип уйлайбыҙ. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Башҡортостандың табиғаттан файҙаланыу һәм экология министрлығының бүлек етәксеһе Рөстәм Кәримов булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.